Тәрбиягә бала алу өчен михырбанлы йөрәк, киң күңел, мәрхәмәтле җан дигән төшенчәләрнең бергә туплануы кирәктер. Күбәк авылында гомер итүче Зәнфирә һәм Радик Фатыйховлар шушы күркәм сыйфатларга ия. Шулай булмаса, алар өч бер туганга шул кадәр наз һәм ярату биреп үстерерләр идемени. Балалар үсеп җиткәчтән үзебез алай салып кердек тә инде. Балалар чыгып киттеләр. Безгә инде үзебезгә генә күңелсез бала кирәк булды. Әтиенисез калган балаларга җылылык бирәсен килде инде. Бала алу уебезнең икебезгә бергә килгән булгандыр инде, иптәшем белән. Үзебезнекеләр улы булгачтан, тагын балалар тәрбияләп карыйсы килде инде менә. Башка семьясыз балаларны башы күз әйтәсе килә инде барыбер. Бер кечкенә генә күкрәк баласы алырга кыялана Фатыйховлар. Без фаразлыйбыз, Ходай һәр нәрсәне үзенчә хәл итә диләр бит. 7 айлык Алексейны инде үзебезгә алабыз дигәндә генә, бәләкәчнең 2 һәм 6 яшьлек бер туган апалары булуы да ачыклана. Бер туганнарны аермыйбыз дип алар, тәрбиягә 3 бер туган алалар. Бер кайчанда эшләгән гамәлебез өчен үкенгәнебез булмады. Балалар безнең инне кабат шатлык белән тутырды ди Фатыйховлар. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.